Барыгызга да язгы сәлам, кадерле телевизор караучыларыбыз. Миллионар Гыйләҗев TMTV каналында баручы музыкаль каймак тапшыруына старт бирергә әзер. Бик беләсегез килсә, 10 май чиста бүлмә көне. Шуңа күрә нәкъ менә бүген чисталык темасына сүз куертырбыз. Кызыклы фактлар белән танышырбыз һәм шәп клиплар карап, барлык артистларны тиешле баскычлар буенча да урнаштырырбыз. Без башлыйбыз. Белгечләр бит сәлгесен 3-4 көнгә бер алыштырып торырга куша. Чит ят организмнар барлыкка килмәсен өчен. Ә без төшенкелек, начар кәеф булмасын өчен чираттагы чыгышны карарга кушабыз. Телеэкраннарда зәвыклы Эльвина. Киттек. Мәхәббәттән кашып китеп барам, ялкынында куркам януда. Кеше ярын сөю гөнаһ бит ул, бик тә куркам гашыйк булудан. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Яудырма, назга солса тұрған жаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга солса тұрған жаныма. Кашып китеп барам, авыр сулап күңел ялады. Сөюемнең бәхет мизгелләре затып калды мине юатып. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Яудырма, назга
һич оештырырга яратмаучы кешеләрнең күбесе Аргентина һәм Чилида дип белгечләр. Ә безнең илдә киресенчә, чисталыкка һәм җыр-моңга гашыйк халык яши. Сүзләрне исбатлап, чираттагы гаилә дуэтын каршы алып, телеэкраннарда Ризат һәм Зинирә Рамазановлар. Сәреләнеп язганыштай Куеныма кысып сине сөяр булам Йөрим күктән хыялланып синле уйдан Аккар булып куныйм әле учларыңа Буран булып калыйм әле кочагыма Битләреңнән үбим әле килеп кунып Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп Аккар булып куныйм әле учларыңа Буран булып калыйм әле кочагыма Битләреңнән үбим әле килеп кунып Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп Каеннарым утырай күк назыдан ыйып Мәхәббәтенең җылысыннан рәхәт тоеп Мин дә сиңа бүләк итәм йөрәгемне Аңла инде сине генә сөйгәнемне Аккар булып куныйм әле учларыңа Буран булып алыйм әле кочагыма Битләреңнән үбим әле килеп кунып Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп Аккар булып куныйм әле учларыңа Буран булып алыйм әле кочагыма Битләреңнән үбим әле килеп кунып Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп Каеннарга җилләр ялгыш кагылса да Давыллары иннәреңә сарылса да Кар бураны каеннарны ятка бирмәс Минем кебек сине шашып бөркеп сөймәс Куныйм әле учларыңа Буран булып алыйм әле кочагыма Битләреңнән үбим әле килеп кунып Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп Аккар булып куныйм әле учларыңа Буран булып алыйм әле кочагыма Битләреңнән үбим әле килеп кунып Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп Битләреңнән үбим әле килеп кунып Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп Бездә яз, ә менә Бразилиядә хәзер кызу җәй хөкем сөрә, дуслар. Сүз уңайыннан нәкъ менә әлеге ил клиник хезмәтен кулланучылар рәтендә беренче. Әйе, бу Бразилиядә шулай. Ә бездә өйне килеп җыештырып киткәннәрен көтеп ятмыйлар. Чиләк, чүпрәк алларда TNTV каналында барган клипларны карап, моңланып эшлиләр. Чиратта Лилия Ишемьярова.
Аны мин очрадым, көтмәгәндә кабынды сөюде. Бәхетемә ышандым, канатландым, яхшылыкка гына юрадым. Тик юк булды татлы төштәң белән, эләктем мин алдану капканына. Ай күрде, кояш алды, терек булды, шык белән бар хисләре сүрелде. Иркәләп назлады, ярады дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп назлады, ярады дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Ничек ышандым соң икән аңа, ничек эләктем алдау сүзләренә. Мең сорауга җавап юк, телсез калдым, мәңгелеккә сынды канатларым. Яралы җанга тынычлык эзлим мин, түзерлек түгел ярсый йөрәктәем. Кабатланыр, кабыныр сөюде, тик ышаныр микән йөрәк тагы. Иркәләп назлады, ярады дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп назлады, ярады дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп назлады, язмышымды бутады, ярата дип уйладым. Ярата дип уйладым. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Бик беләсегез килсә, 3 һәм аннан да күбрәк кеше торган гаиләләрдә 1 ел эчендә 5000 килограмм савыт-саба юла. Кызык, кем аларны үлчәп утырган икән? Һәм сүз уңайыннан чираттагы җырчының гаиләсендә дә ел саен 5000 килограммнан артык савыт-саба юла. Чөнки алар гаиләдә 4. Нәкъ менә шушы урында Филүс Каһировны каршы алыйк дуслар. Игътибар зәңгәр экраннарга. Күрмә кышнымызны юллары, шыңшы битті жел кузығытта жискыңғырау мұңнары. Жискыңғырау күміш мұңнар уйлата сенің қаттағы уйларым яшылыққа алып қайтар. Жискыңғырау күміш мұңнар уйлата сенің yaşlıkta alıp kayta oylaka senin kapta şımşırıkta jil kuzağıtta jiskanlar alımları Paya alıp para iken kışlamızın yolları jiskanlar alımlarında ötkendim kavuşları Şular, kavuşular, bayır
Ышык итә жил тузыгында Чискан барауымнары Чискан барауымнары Атларда жопыра Килер идем яшьлегімнен Тиксиді алып қана Чискан барауымнары Атларда жопыра Килер идем яшьлегімнен Тиксиді алып қана Галимнәр әйтүенчә, кеше гомеренең якынча 18-20 аен чисталык урнаштыруга сарыф итә. Шушы мәгълүматтан соң барыбер генә теләк, дуслар, ял итәргә дә онытмагыз. Мисал өчен, чираттагы клипны карап, балачакка кайтып килергә мөмкин. Нәкъ менә шушы мизгелдә Азалия Вәлиеваны бергәләп каршы алыйк. Иң чиста илләрнең топ 5-леген Швеция ачып җибәрә. 4нче урында Мальта, аннары Бөекбритания, Финляндия һәм Дания килә. Ә менә хит парадыбызда топ 5-лекне Арина Юртаева ачып җибәрә. Мәхәббәтле язгы клип бары тик сезнең өчен. Bir tamışıda o kendimim Xuda yüze bule gitken sine Bəxtime yazğanı sana derdim Şunday rahat sinen yanda bulğaç Toyu sinen solaşır Bulsan ide mina gımırlık yar Siyu bule gitken yazmışım Şunday rahat sinen yanda bulğaç Toyu sinen solaşır Bulsan ide mina gımırlık yar Siyu bule gitken yazmışım Yılmayasın men şul şaklarımda Hoşargıştay kökə talpınım Мәхәббәтем яқты йылдызым син Мәңгі сүнмәс йөрәк ялыгынып Шундай рәхәт синең янда булгач Тойы синең солышың Булсан иде миңа гомерлек яр Сөю бүләк иткән язмышым Шундай рәхәт синең янда булгач Тойы синең солышың Булсан
aşkına yürek güreşirge. Eğer bir gün seni görmesem, süyü hissene beler idim iken, şirde barlığını bilemesem. Şunday rahat sinen yanda bulgaç, toyu senin soluşun. Bulsan ide mina gımırlık yar, süyü bule gitken yazmışım. Şunday rahat sinen yanda bulgaç, toyu senin soluşun. Bulsan ide mina gımırlık yar, süyü bule gitken yazmışım. Bulsan ide mina gımırlık yar, süyü bule gitken yazmışım. Фатирда ең пішірақ орынlar кесу тақтасы һәм кір юу машинасы екенін біләйдіңізме? Міне қазір біліп тұрыңыз. Иқтибарлырақ болыңыз һәм TMTV каналынан айырылмағыз. Чөнки қызыклы мәгълүмат, матур җырлар, сыйфатлы клиплар нәкъ менә биредә. Чираттагысы исә җырлы гаилә Рамил Хайретдиновлардан. 101% иқтибарыбызны телеэкраннарга юнәлтик. Bәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр yazmış şilleri de yüreklerine sağnu sağış bilen bilmezsin. Sinine keminim bәхетемsin, bәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен.
Статистикага ашансак, ванналарның 25%-ында зарарлы организмнар яшый. Менә хәзер уйлагыз инде. Юну бүлмәсендә яши торган бөтен күршегезне дә белеп бетерәсезме, Ярый, сез нәтиҗәләр ясаган арада инструменталь клипка күчәргә тәкъдим итәм. Разил Камаловны бергәләп каршы алыйк. Аваз, моң, аһәң. Бу төшенчәләрнең вакыт чиклелеге билгеләнмәгән. Ул юк. Кайчандыр еракта борынгыда яралган милли аваз чырлар аша сәяхәтен туктаусыз дәвам итә. Һәрбер чыр вәкиле бу моңны изге әманәт итеп саклый һәм алга тапшыра. Бабаларыбыз аһәңе безнең балаларда кайта аваз булып яңгырый. Яңгырачак. Алга барабыз һәм социаль шилтәләрдә безнең сәхифәләребезгә язылырга онытмыйбыз дуслар. ВКонтакте төркемебез һәм Telegram каналыбыз сезнең өчен эшләп тора. Рәхим итегез. Әлегә исә рәхим итеп Ленур Биктимировны һәм аның мәгънәле җырын каршы алыйк. Килеп туктап куйса әгәр гомер сәгатенең укылары барда кала җирдә өелешеп бикләнәләр кайту юллары барда кала байлык малың кала кала эшләнмәгән эшләре кала
eşik bulganına Rabbim birgen bizge barısın Oya kullar Kurir kuzeler birgen Sabırlıkla birgen surasın Barda kalar Baylık malın kalar Kala işlenmeyen işlerin Kala vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen şılı sözlerin Nefislerini Alğa jibermişem Riza bulup yeşik barına Unutmuşam Barıp basasını Bir zaman Rabbim karşına Barda kalan Baylık malın kalan Kala işlenmeyen işlerin Kala vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen şılı sözlerin Barda kalan Baylık malın kalan Kala işlenmeyen işlerin Kala vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen şılı sözlerin Kala vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen şılı sözlerin Eğitilmeyen şılı sözlerin Birinchi o'rinni yaulagan jirshini otar oldindan barliq qatnashuvchilarni esga tushirib o'zarga taqdim etam. Ketdik. Gitme, yübeytme zinhar Karşı çıkma, mirem yoluma Akar bulup konuymalı uçlarıma Boran bulup alıymalı kışarıma Billerinden urbimele gelip konup Ağardım min bardan yanlı akarıma Bir kere tazladı Yordu deyip uyladım Aşağını tatlı sözlerge Aldandım şul aldandım Çizgındırar kırışmınlar Uylarda dinin patladı uylar Yaşlıkka alıp kaytar Yok yılları Yok aşk aşıları İşikleri Baskışları Bunday rahat Sinen yanda bulgaç Doyu senin solışın Bulsan ide Mina gımırlık yar Seyü bule gitken yazmışım
üşütürler Oyla tünde Min yaradan sine bilmesin Baylık malın kalan Kolay işlenmeyen işleri İş uyuштырганда, беләсезме, беренче эш итеп ни эшләргә кирәк? Әлбәттә, Team TV каналын кабызып куярга. Матур җырлар һәм шәп клиплар белән барышыгыз да алга барачак. Өстәвенә, кәефегез дә югары ноктада булачак. Әлеге киңәшне истә тотабыз һәм Вадим Захаровның мәхәббәтле клибына күчәбез. Алло, әнисе, мин урам әйләнеп кайтыйм әле. Ярар, спа. Төрле хәлләр булды безнең урамда да, безнең урамга да яуды кызыл карлар, безнең урамнан да узды алар узды, ятлар белән узды, без яраткан ярлар. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten Bizning uramda da şeyler demek ötken Bizning uramga da kışlar killesi var Kızıl karılar gına yağmaz indi büten Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten Bizning uramda da şeyler demek ötken Bizning uramga da kışlar killesi var Kızıl karılar gına yağmaz indi büten Bizning uramga da tuyular kirdi tuyular Biz yaratkan yarlar uzdu uram boylap Bizning terezige de bakmadı dağlar Gürlevkler bulup aktı kızıl karılar Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten Bizning uramda da şeyler demek ötken Bizning uramga da kışlar killesi var Kızıl karılar gına yağmaz indi büten Bizning uramga da bayram kiler dedik Her saluga to'xtab g'urur boshni edik Boshni iye o'zib ketdi yashlik Eksing go'zal yashlik nik ko'zlaring yashlik Biz yaratgan yarlar eni buldu kökten Bizning uramda da şeyler demek ötken Bizning uramga da kışlar killesi var Kızıl karılar gına yağmaz indi büten Biz yaratgan yarlar eni buldu kökten Bizning uramga da şeyler demek ötken Bizning uramga da kışlar killesi var Kızıl karılar gına yağmaz indi büten Bizning uramga da kışlar killesi var Kızıl karılar gına yağmaz indi büten Kızıl karılar gına yağmaz indi büten
Атна буе көтеп алган тапшыруыбыз күз ачып йомганчы узды да китте. Исегезгә төшереп узам. Музыкаль каймак хит парадын бүген мин, Ленар Гыйләҗев алып бардым. Киләсе очрашуларга кадәр бәхетле булып яшәгез. TMTV каналыннан аерылмагыз. Хушыгыз. Thank you.